Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында. Шортлау тавышы төтен һәм тузан Яңа шәһәрнең 48-нче комплексындагы йортта фатир шартлаган. Татарстанда вакцинация узу турында ялган сертификатлар эшләү белән бәйле очраклар ачыкланган. Ни өчен халык бушлай прививка ясату урынына акча әрәм итә һәм закон боза. Шалда җан исәп, ягъни халык санын исәпкә алу барам. Шәһәрдә 40-тан артык стационар участок эшли. Шартлау тавышы төтен һәм тузан Яңа шәһәрнең 48-нче комплексындагы йортта соңгы картның берсендә фатир шартлаган. Йорт түбәсе һәм кимендә 4 фатир зыян күргән. Гадәттән тыш хәле кичке 5ләр тирәсендә буламы. Шаллы халкы якын тирә йортларда хәтта тәрәзәләр дә ачылуын билгеләп үтә. Башлангыч мәгълүматлар буенча шартлау сәбәбе газ баллоны булырга мөмкин. Шунда укыткаручылар һәм ашыгыч медицина ярдәме бригадасы чыкты. Башлангыч мәгълүматлар буенча шартлау нәтиҗәсе зыян күрүчеләр дә бар, берничә кеше оелмалар астында калырга мөмкин. Тулырак мәгълүматны иртәгә 19:20 карарга онытмагыз. Татарстанда вакцинация узу турында ялган сертификатлар эшләү белән бәйле 40 очрак ачыкланган, 38 җинаять эше кузгатылган. Халык үзенең сәламәтлеген кайгыртып, бушлай прививка ясату урынына акча әрәм итә һәм закон боза. Табиблар вакцинациядән ни өчен курыкмаска кирәклеген сөйләде. Күпне шолалар прививка ясатырга куркып QR-кодны сатып ала, шулай да вакцина ясатырга теләүчеләр дә аз түгел. 6-нчы шифаханәдә бер көндә 500-дан артык кешегә прививка ясалган. Прививканың беренче компонентын ясатучылар сүзләренчә, аларда беренче көнне әз генә температура күтәрелү күзәтелгән, башка төрле проблемалар юк. Страх небольшой есть все равно, так как прививка новая достаточно. Но деваться некуда. Здоровье важнее, жизнь важнее. Что дальше будет, посмотрим. Я болел в апреле месяце. Вот сейчас срок вышел, поэтому пришел. Так-то ничего, не боялся, ничего страшного. Прививкадан куркырга кирәкми ди табиблар. Ковид белән авыру күпкә куркынычрак. Шул ук вакытта 2 компонентлы прививка ясатырга киңәш итә медиклар. Преимущество двухкомпонентных вакцин заключается в том, что когда ставится первый компонент вакцины, у человека начинает вырабатываться иммунитет. Второй компонент вакцины дает более длительный иммунитет, то есть он стимулируется, повышается и становится более длительным и устойчивым. Хәзер шәһәрдә 2 төрле вакцина бар, алар Спутник V һәм Эпивак Корона. Икесе дә 2 тапкыр ясала. Прививкаларның яңа партиясе шәһәргә атна саен кайтарыла һәм вакцина ясау пунктларында таратыла. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бәлки киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Ковид-19-дан һәм грипптан прививкаларны хәзер бер юлы ясатырга мөмкин. Сәламәтлек саклау министрлыгы вакцинацияләүне бергә үтәргә рөхсәт бирде. Бу хакта Спутник V вакцинасының инструкциясендә дә язылган. Моңарчы белгечләр 2 вакцинаны бер юлы ясарга ярамый дип килделәр. Бер вакцинадан соң икенчесенә чаклы 1 ай вакыт үтәргә тиеш иде. Хәзер исә тикшерүләрдән соң прививкаларның иммуногеннары үзгәрмәве ачыкланды. 2 препаратны бер юлы ясаткан очракта прививканың берсе сул кулга, икенчесе уң кулга ясалачак. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 167 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 19 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 25 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 29707 очрагы билгеле. Аларның 24636-сы терелгән, 25-е узган тәүлектә. Исегезгә төшерәбез, шулда җан исәп, ягъни халык санын исәпкә алу барам. Шәһәрдә 40-тан артык стационар участок эшли. Биргә килеп, бөтен гаиләңне исәпкә кертергә булам. Шулай ук дәүләт хезмәтләре порталында җан исәп анкетасын тутырга мөмкин. Ә инде кичке якта белгечләр фатирлар буенча йөри башлый. Толырак киләсе материалда. Здравствуйте, перепись населения. Переписываем. Давайте пройдем. Можно попозже. А? Нет, попозже.
Халык санын исәпкә алучыларны кайбер шәһәрдәшләр менә шулай каршы ала. Берәүләр ишек ачарга курыкса, икенчеләре Россиядә җан исәп бару турында бөтенләй белми. Мондай очракта белгечләргә, шәһәрдәшләргә аңлату эшләре дә алып барырга туры килә. 30% тех, кого обходим, отвечают резко, не хотят проходить вообще перепись. Сразу же, как слышат, так и говорят. И затем сталкиваемся с тем, что не застаем, почему часто бабушки просто боятся открывать дверь. Но это не страшно, мы им объясняем, мы записки оставляем, и они потом приходят к нам в переписной участок. Гүзәл Блинованың исемлегендә 110-нан артык фатир. Өйләр буенча йөрүгә ул кичке 5-тән соң чыгам. Бу вакытта гадәттә күбесе өйдә булалар ди. Шуңа да карамастан ял көннәрендә берничә кешене генә очрата алган. Күбесе бакчаларына киткәннәр. Халык саны исәпкә алучы исемлегендәге шәһәрдәшләрне хәзер урамда очратып, җан исәп үтәргә тәкъдим итә. Күпме халык барлыгын һәрбер республикада, һәрбер областта хөкүмәт белергә тиеш. Мин шулай уйлыйм. Белгечләр әйтүенчә, җан исәп үткәрелү белән бәйле рәвештә мошенникларның барлыкка килүе ихтимал. Шуңа күрә иң беренче чиратта сан алучыларның аерылып торучы зәңгәр киемнәренә һәм планшетларына игътибар итәргә кирәк. Шикләнгән яисә өенә кертәсе килмәгән шәһәрдәшләр үзләре стационар участокларга килә ала. Яисә дәүләт хезмәтләре порталында анкета тутырырга мөмкин. Җан исәп 14 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, Яңалыклар. Казанда китап радиосын оештырган автоюриш башланды. Алып баручылар һәм артистлар ике республика буенча 18 торак пунктка концерт программасы белән киләчәк. Һәр субъект алар 20 минутлык программа тәкъдим итә. Анда шигырьләр укыла һәм татар телендә җырлар башкарыла. Чаллыда әлеге чара Габдулла Тукай һәйкәле янында узды. Чаллы икенче тукталыш булды. Китап радиосы алып баручылары һәм артистлар торак пунктлар буйлап микроавтобуста концерт программасы белән йөриләр. Чараның музыкаль өлеше белән Мингазов бенд кавер төркеме шөгыльләнә. Алар гитара һәм баян белән җырлар башкара. В Башкирии мы остановимся в районе, где родился Роберт Мигнулин, и будем петь его песню. Здесь же уж мы привезли другие стихотворения и песни, которые всем известны. Тамашачылар алдында кунаклар гына түгел, автокалада яшәүчеләр дә чыгыш ясады. Алар үзләре язган шигырьләрен тәкъдим иттеләр. Алар арасында Айрат Суфиянов та бар. Ул шигырьләрне 2007 елдан бирле яза. С 12 лет я уже пишу. Пение птиц, шум дубрав, шум лесов, полей, звон ручья. Все вдохновляет. Автоюриш 25 октябрьдан 27 октябрьга кадәр Татарстан һәм Башкортстан республикаларының 18 торак пункты буенча узачак. Чара иҗатта ватанпәрвәрлек рухын ныгыту һәм халыклар арасындагы дустанә мөнәсәбәтләрне үстерүгә юнәлдерелгән. Без сезнең исегезгә төшерәбез, вакцина авыру юктырудан яки авыруның катлаулы төреннән качуның бердән-бер ышанычлы ысулы. Прививка ясатырга ашыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Только с 26 по 31 октября выставка продажи белорусской обуви из натуральной кожи. Мужские и женские коллекции осень-зима. Ждем вас в выставочном центре Экспо Кама. Чай Гульнара 100% натуральный из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара, приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чай.